Барыгызга да хәерле кичләр. Так, әгәр дә сез мине ишетәсез икән, монда чат бар. Чатка плюс басыгыз. Плюс дип языгыз. Ага. Без әзер ахырысы. Да, бер минут кына көтик инде 35 булганчы. Булды. 35 булды. Ага, все булды. Шәп. Ярый дуслар, без башлап җибәрәбез. Бүген безнең вебинар ясалма фәһемгә багышланган, яки ясалма интеллект, русча әйтмешләй искусственный интеллект. Башта безнең беренче спикер ул Сәйдәш булачак. Үзе турында таныштырып китәчәк. Ул гомумән нәрсә ул ясалма интеллект, нәрсә ул ясалма фәһем. Шуның турында сөйләп китәчәк, нәрсә ул нейрочитәләр. Бик кызык булыр дип өметләнеп калам. Аннары инде мин икенче спикер сезгә хәзерге көндә ясалма интеллект белән бәйле нинди сервислар бар, нинди продуктлар бар, шулар белән ничек һәр көн кулланырга сөйләп китәчәкмен. Шуңа күрә хәзер Сәйдәшкә сүзне бирәм. Хәерле кичләр барыгызга да. Без экранга инде башлап җибәрбез. Мин сезгә үземнең әз генә тиз арада ясалган слайдларны күрсәтеп алырмын алайса. Хәзер сез миңа 1 минут бирсәгез, без моны башлап җибәрбез. Райнор, син кергән кешеләрне көтеп торырсың, әйе? Так. Райнор, минем экран күренәме инде? Әлегә юк. Көтәбез алайса. Һаман юкмы? Кызык. Булды. Күренсә, сез плюслар куягыз. Зинһар, Райнор, син миңа нарай торсаң. Күренәме юкмы икән? Күрен. Ярый, әйдәгез, башлап җибәрик. Без инде Райнор белән әлеге презентацияны вебинарны ике өлешкә бүлдек. Мин инде барбер теоретик яктан ясалма фәһем нәрсә ул дигән сорауларга җавап бирергә тырышырмын. Инде Райнор сезгә аны ничек кулланып, аннан көндәлек рәвештә сез хәтта айтишек булмасагыз да, сез хәтта гомумән компьютер белән кисетмәсәгез дә эшегездә, аны ничек кулланып була һәм аннан ничек алып була икәнен сезгә без күрсәтергә тырышырбыз. Структура буенча мин кыскача инде башта үзем турында таныштырып китермен. Аннары ясалма фәһемнең нәрсә икәнен, ясалма фәһем, яфы, ягъни искусственный интеллект, русча әйткәндә, ның нәрсә икәнен, аның нинди төрләре булганын һәм аны кайларда кулланып буласын сөйләп китермен алайса. Шуңа күрә әйдәгез экранга башлап, минем исемем Сәйдәш. Мин Райнор Уразай авылыннан, ул заманда икътисад фәне буенча олимпиадаларда катнашып йөрдем. Икътисад фәне буенча Высшая школа экономика белән университет школаларда бакалавр программасын бетердем. Һәм дә инде магистратурада Сколковода Сколтех университетында укыйм, ясалма фәһем тематикасы буенча. Һәм дә инде шушы өлкәдә data scientist буларак бик күп компанияларда эшләдем. Хәзерге вакытта ddl.com сайтында финанс өлкәсендә эшлим. Һәм шулай ук Америка студентларын Яндекс практикумда укыдым. Вот, кыскача шулайрак. Әйдәгез инде башта кирип китик. Бу инде интерактив кебегрәк сорау. Бу рәсемнәрне нәрсә берләштерә соң? Мин кызганычка каршы чатны күрмим. Райнор, син укып барасың инде, чатта яза аласыз. Менә бу рәсемнәрне нәрсә берләштерә икән сезнең фикерегезчә? Мин сән борылып карыйм, син чатны син укып барасың. Ярар, әйдәгез бар. 10-15 секунд көтик. Монда инде ниндидер картина, монда пси рәсеме, ниндидер мем, хатын-кыз картинкасы, ат, машина, аниме һәм фатир. Буларны барысында безнең инде нәрсә берләштерә дип уйласак, әлегә фаразлаучылар юк, әлегә фараз бирүчеләр юк. Алар рәсемнәр дигән. Ясалма фәһем ясагандыр инде. Midjourney. Midjourney дигәндә юк. Бу рәсемнәрне ясаганда әле Midjourneyның турында бер кешең ишеткән дә юк, чөнки мин бу рәсемнәрне узган ел җыйгандым. Ләкин чыннан да буларның барысын да ясалма фәһем ясаган. Ягъни бу машиналар, бу псиләр, бу атлар һәм башкалар
чынбарлыкта юк һәм булар инде берничә ел элек эшли торган ясалма фәһем ясаган рәсемнәр барысы да. Һәм шуңа күрә карасагыз, анда күбесендә аның чынбарлык, чын рәсемнәр белән аермасын да сизеп булмый. Ләкин мисалан атка карасагыз, атның 5 тәпи икәнен монда күреп торасыз. Ягъни бу ясалма фәһем моделе артык яхшы эшләми һәм атның 4 аяклы гына булганын белми дип әйтергә дә була. Мин ялгыш бастым. Шуңа күрә менә шундый рәсемнәрне ясалма фәһем ясый ала һәм ясарга мөмкин. Ләкин ясалма фәһем ул картинкалар турындагы, рәсемнәр турындагы түгел, ә ул бик зур колаш җәйгән, бик күп төрле математик алгоритмнар һәм математик һәм алгоритмнар җыелмасы. Әйдәгез башта бер картинкадан башлап китик. Нәрсә ул ясалма фәһем? Ясалма фәһем ул бик зур колаш җәйгән өлкә. Һәм аның эчендә менә иң уртада бар глубокое обучение дигәне. Мин бу картинканы интернеттан алдым, шуңа күрә рус телендә, гафу итәрсез. Глубокое обучение дигәне менә как раз таки нәкъ менә шушы рәсемнәрне ясау, текстларны язу, кешенең тавышын үзгәртү һәм башка өлкәләрдә эшли торган нейрошелтәрләр, алар нәкъ менә шу глубокое обучение дигән өлкәдә эшлиләр һәм ул өлкә турында әле без соңрак сөйләп китәрбез. Ләкин гомумән алганда ясалма интеллект, ясалма фәһем ул бик киң колаш җәйгән өлкә. Мәсәлән, сез мәктәптә информатика укыганда, сез төрле уенчыклар белән уйнагансыздар дип уйлыйм компьютерда. Мәсәлән, анда төрле инструкциялар биреп, карандаш тоткан абый белән төрле рәсемнәр ясап бирәләр. Мәсәлән, ташбака бар имәләндер инде. Ташбакалар бар иде һәм башкалар. Зарга әйтеп куя идек, башта уңга бар, башта аннары сулга бар, аннары өскә бар. Нәрсәгәдер килеп җитсәң, сулга бер ди. Менә бу алгоритм ул үзеннән үзе бер ясалма фәһем. Чөнки без компьютер телендә компьютерга ниндидер төрле кагыйдәләр ярдәмендә кеше эшли торган эшне эшләргә өйрәтәбез. Ул мисалда, мәсәлән, без аңа рәсем ясарга өйрәтәбез. Туры сызыклар ярдәмендә. Һәм инде менә шуннан алып хәзерге вакыттагы бик матур сурәтләр ясаучы алгоритмнарга кадәр барысы да алар ясалма фәһем. Һәм ясалма фәһем ул бик күп өлкәләрдә кулланырга мөмкин. Аның барбер өлеше машина обучение дигән, machine learning, татарчага машина өйрәтү дип тәрҗемә итсәң, ул бик кәкре яңгырый, ләкин шулай тәрҗемә итү булмас. Һәм инде шулар арасында бар нейрошелтәрләр турында сез барыгыз да инде бик күп ишеткәнсездер. Нейрошелтәрләрдән башка өлкәләр, алар гадәттә кешенең күз алдында ятмый, алар кайдадыр аста ята. Мәсәлән, бит инде без телефоныбызны алабыз, анда керәбез берәр кушымтага. Мәсәлән, Яндекс таксига такси заказ бирик. Без анда кергәндә күрәбез бары тик аның тышкы сурәтен, һәм аның эчендә нәрсә барганын белмибез. Аның эчендә ята код. Шуның кебек ясалма фәһем һәм машина өйрәтү өлкәләре, алар менә шулай ук бик күп системаларның эчкәре өлешендә ята. Шуңа күрә аны күпчелек шарта күреп тә бетереп булмый. Һәм алар инде бары тик результат буларак кына чыгалар. Результат буларак кына алар бик күптән түгел менә шу рәсемнәр, текстлар, тавышлар ярдәмендә генә чыга башладылар. Шуңа күрә хәзерге вакытта аңа бик зур игътибар юнәлтелгән. Инде ясалма фәһем әлегәсенә бутаганмын гынадыр, ул әле бу йомгак әле әкренгә сөйләшкән саен шишелер. Гомумән алганда ул көчсез һәм көчле була ала. Көчсез ясалма фәһем ул бер тар класста гына мәсьәләләрне генә чишә ала. Ягъни, әгәр дә сез ясалма фәһем моделенә әйтәсез икән, рәсем яса дип, ул рәсем ясый. Әгәр дә сиңа әйтәсез икән, белмим дә, банкта кешегә кредит бирергәме, юкмы дигән сорауга җавап бир дип, ул шул сорауга гына җавап бирә. Ул әгәр дә бу кулланучының безгә күп акча китерәсен әйт дисәң икән, шуны гына эшли. Ягъни хәзерге вакытта барлык ясалма фәһемнәр алар көчсез санала, чөнки алар нәрсәгә өйрәтелгән, шуны гына эшли ала. Алар үзләреннән үзе яңа берни дә ясый алмыйлар. Хәтта без күрсәткән рәсемнәрдә, яңалык дип күрсәтсәк тә сезгә, алар берсе дә яңалык түгел. Алар нинди рәсемнәрне күреп өйрәнгән, шуларны берләштереп, шуларны ничектер бутап, шулардан бары тик яңа комбинацияны төзиләр, ләкин алар юктан яңаны булдыра алмыйлар. Шуңа күрә хәзерге вакытта без көчсез ясалма фәһемнәр белән эш итәбез. Кеше бик нык курка инде көчле ясалма фәһем барлыкка килгән, чөнки ул инде кешене кыллыкка төшереп,
кішілекне бітірер деген қорқушылар да бар, андай мәселелер де көтерілі, андай этик деп айтайын енді сұраулар да көтерілі, ләкин аларға әлі бізге ирақ. Ол күшті ясалма фахымнан бүтін кіші қорқа, ләкин әлігі вақытта аннан қорқырлық нәрсе жоқты. Шоған көре нәрсені есте қалдыра керек, қазір уақытта ясалма фахым деп айтқанда барысы да алар күшсіз ясалма фахымдар. Һәм аларға нәрсе қошасың, шуан нәрсеге үйретесің, шуан эшли біледі. Һәм ул өйрәткән эшне дә әле алар яхшы эшлиме, юкмы, анысын белеп бетереп булмый. Шуңа күрә истә калдырыйк. Менә бу ясалма фахымнарга килгәндә, менә бу картина ясаган, ул картина ясарга өйрәтелгән, пьеса ясаган, пьесаларга өйрәтелгән, һәм башкалар. Хәзер вакытта инде аларны менә эшләрне берләштерә башладылар, ләкин ул асылда бары тик кыска тор класслыгына эш булып тора. Ягъни картинка ясау. Алардан әле тышка читкә китү бары тик менә бу тор класслы мәсьәләләрне берләштерү хисабына гына бара, һәм аннан артык әле ясалма фахымның ирак иткәне юк. Әйдәгез менә бу ясалма фахым нәрсә эшли ала икәнен кыскача гына карап чыгыйк. Бар инде классик мәсьәләләр, нәрсәне ул ничек шиша. Мәсәлән, беренчесе ул классификация атала, ягъни ул ниндидер мәгълүматка карап, яхшымы, юкмы, әйбәтме, начармы, кредит бирергәме, юкмы дигән җаваплар гына бирә белә торган модельләр. Алар өчен барлыкта инде ясалма фахымның хәзерге вакытта иң төп кулланышта булганнары. Һәм мәсәлән, менә шу ясалма фахым белән шөгыльләнүче кешеләр гадәттә менә шу классификация мәсьәләсе белән шөгыльләнә, чөнки бизнес өчен ул иң уңайлысы һәм иң файдалысы. Мәсәлән, шул ук банклар, иминият компанияләр һәм башкалар, алар менә шу классификация ярдәмендә үзләренең рискларын санап, кешегә кредит бирергәме, бирмәскәме дигән сорауга җавап бирәләр. Ягъни сезнең инде берәр мәсьәлә буенча шундый организацияларга барасагыз була икән, алар сезне мөгаен үзләренең системаларында, үзләренең ясалма фахым модельләре белән сезнең инде сыйфатыгызны билгелиләр. Сезнең, мәсәлән, менә шундый дерево решениеләрендә, шундый агачлы структуралы модельләрдә инде әйе юк җаваплары белән ниндидер җавапка киләләр. Мәсәлән, Донецкий уеннар уйнаганыз бар, инде шуның кебек ясалма фахым модельләре дә ниндидер җавапка киләләр. Мәсәлән, сезнең кредит тарихыгыз яхшы була икән, сезгә инде зур бурычларыгыз булмаса, сезгә инде бу кредитны бирәләр. Әгәр начар икән, сезне инде күпкә ныграк тикшерә башлыйлар һәм кайсы бер шартта бирмиләр, кайсы бер шартта бирәләр. Менә шундый әйе юк җаваплары белән табыла торган модельләр, алар шулай бик зур кулланышта һәм бик күп шартта һәм нәкъ менә алар компанияләргә мәсәлән миллионлаган акчалар экономияләргә ярдәм итә. Шулай бар регрессия мәсьәләсе. Регрессия инде ул әйе юк җавабын гына бирми, ләкин ниндидер сон белән җавап бирә. Мәсәлән, монда китерелгән графиклар, алар тарихи мәгълүматка таянып, шәһәрдәге бүкләрне фаразлауга корылган. Мәсәлән, инде менә шул сәгать, хәзер сәгать ничә булуга карап, көннең вакытына карап, инде без эштән өйгә кадәр ничә сәгать, ничә минут кайтуыбызны шулай модельләштерә алабыз. Мәсәлән, менә бу нокталар, алар инде тарихта булган вакытлар. Мәсәлән, без тарихта сәгать 7:08-дә 5 минут барганбыз, 10 минут барганбыз, 15 минут барганбыз, 20 минут барганбыз. Шуларның ничектер уртасын табып, шуларны ничектер берләштереп, без табабыз ниндидер закончалыклар. Менә бу табыла торган закончалыклар нәкъ менә ясалма фахымның эшләү өлкәсе. Менә бу очракта инде без бөкенең никадәр көчле буласын әйтә алабыз, ягъни сәгать 7:08-дә һәм кичке 6-ларда, 5-6-ларда аның иң көчле вакытлары. Шулай ук менә тарихта булган мәгълүматка гына карап, без бик күп яхшы информация белә алабыз. Мәсәлән, бу инде бүке мәсьәләсе ул Яндексларда бик кулланылышта һәм аларга бик әһәмиятле мәгълүматлар бирә. Шулай ук инде, мәсәлән, сез навигаторыгызны ачасыз, анда адресыгызны язасыз, күпме барга икән карыйсыз. Менә шу күпме барга икән, ничә минут икән язганда, Яндексның шулай ук ясалма фахым алгоритмнары эшләп, сезгә инде шул бәяне бирә, ничә минут бу юлны барачаксыз дигән. Шуңа күрә менә бу
ясалма фәһемнең кулланышлары белән сез көндәлек рәвештә кулланасыз һәм сездән күрәсез дип уйлыйм. Барыбыз белән күрәбез чөнки һәм шуны белеп торырга була. Шулай ук инде бар ранжирование һәм рекомендация мәсьәләләре. Алар инде хәзерге вакытта менә 5 ел элек иң зур игътибар үзәгендә булган модельләрдер. Алар Мәсәлән, без Instagram ярамый инде. Telegramга кергәндә, ВКонтактега кергәндә, YouTubeга кергәндә һәм башка сервисларга кергәндә, сезгә нәрсә күрсәтәсе икәнен менә шундый модельләр әйтә. Ягъни, менә ни өчен минем төп экранда менә шундый видеолар икәне, ул инде минем элек нәрсә караганыма игътибар итеп, шуннан чыгып миңа тәкъдим ителә торган видеолар. Менә мәсәлән YouTube'да, ВКонтактеда ул инде мәсәлән ниндидер постлар. Һәм башка челтәрләрдә, YouTube Shorts'та мәсәлән, Reels'лар һәм башкалар. Алар барысы да безнең элек нәрсә караганга карап, шулай ук башка кешеләрнең нәрсәгә зур игътибар юнәлткәннәрен уйлап, хәзер сәгать ничә икәнне карап һәм башка бик күп факторларга карап, безгә инде төп иң яхшы яраган дип санаган материалларны күрсәтү. Бу менә ранжирование һәм рекомендация мәсьәләләренә керә. Шулай ук мәсәлән инде Яндекс.Маркетка, Озонга, Wildberries'ка кереп, без анда телефон кирәк дип язабыз икән. Кайсы телефон сиңа беренче күрсәтелүе, синең маршы Яндекс.Маркетта ничек эзләвеңә карап та чыгара алачак, чөнки сез ике телефоннан бер үк сүзне язасыз икән, шул ук YouTube'та, Яндекс.Маркетта, сезнең бик күп очракта җаваплар аерылачак. Кемгәдер берсе тәкъдим ителәчәк, икенчесе тәкъдим ителәчәк. Һәм бу инде нәкъ менә ясалма фәһемнең кулланылышын күрсәтә торган момент. Чөнки ясалма фәһемне кулланмаганда, андый аерымлыкларны күрсәтеп булмый. Шуңа күрә ясалма фәһем менә шундый өлкәләрдә шулай куллана. Әйдәгез инде мин теге озаклап сөйләп киттем, Райнур безнең вакыт ничә әле? Вакыт бар әле. Ясалма фәһемне төрлечә карап киттек, ләкин асылда нәрсә соң ул ясалма фәһем? Ясалма фәһем бу очракта инде ML дип күрсәтелгән, уртада ул machine learning, машина өйрәтү, ул ясалма фәһемнең бер өлкәсе, бик киң колаш җәйгән өлкәсе. Ул инде 3 нигезгә таяна. Беренчесе ул мәгълүмат, мәгълүматтан соң башка без берни эшли алмыйбыз. Икенчесе ул сыйфатлар, ягъни мәсәлән бөке шәһәрдәге бөкеләрне фаразлаганда да, без анда шәһәрдә күп машина саны булуга карап, сәгать ничә булуга карап, һава торышына карап, без ул бөкене ничектер фаразларга тырышабыз. Әгәр дә безнең анда сыйфатлар юк икән, мәсәлән, һава торышы кебек, без бернинди закончалыклар таба алмыйбыз, чөнки безнең бар мәгълүмат һәм ул мәгълүматтан ниндидер мәгънә табыр өчен без ул мәгълүматтан нәрсәдер эзләргә тиеш. Нәрсә эзләвен менә нәкъ менә сыйфатлар күрсәтә. Һәм шулай ук инде менә шу ике мәгълүматны һәм сыйфатларны берләштереп, җыйган алгоритмнар, математик модельләр кирәк. Алар турында без бик күп сөйләшмәбез бу, чөнки ул инде бик техник өлкәгә кереп китә һәм күпчелек очракта аны белү кирәк тә түгел. Ләкин аларның барлыгын белеп тору кирәк. Ясалма фәһем турында кеше, әгәр дә интернетта укый башласа икән, кеше беренче чиратта шул алгоритмнар турында сөйли. Ләкин гади күзлектән караганда ул алгоритмнар алар бар, алар турында, алар буенча ниндидер фән эшлекләре эшли, ләкин аларның эшләве безгә җитә, без аны аласы кулланасы гадәттә. Шуңа күрә ул алгоритмнар инде ул бик фәнни өлкәгә кереп китә, аларга инде без бүген артык кереп тормабыз. Безнең өчен иң мөһиме ул мәгълүмат табу һәм аннан кирәкле файдалы сыйфатлар табу. Менә бу ике эшне гадәттә менә минем ишаз data scientistlар бик зур дәрәҗәдә эшлиләр. Безнең 95% вакыт менә шуларга үтә. Һәм инде калган 5% вакытта без төрле алгоритмнарны табып, шуларны кулланып, шулар белән экспериментлар ясап, нәрсәдер табырга тырышабыз. Шуңа күрә мәгълүмат һәм сыйфатлар алар ясалма фәһемнең нигезләре һәм бу нигезләр барлык кешегә дә мәгълүм һәм барлык кеше дә аларны тормышында күреп, аны үз баш миеннән ничектер чыгара ала. Һәм шуның белән ясалма фәһем ул өчен барлыктан да авыр өлкә түгел, бары тик кодка төрелгән бик аңлаешлы өлкә дип әйтәсем килә. Инде менә бу 3 нигезгә тукталганда, мәгълүмат ул инде безнең байлык. Никадәр күбрәк мәгълүмат бар, шул кадәр күбрәк соңгычалыклар безне таба алабыз. Һәм никадәр чиста мәгълүмат бар безнең, шул кадәр чистарак
файда да чистарак мәгънәдә без аннан чыгара алачакбыз. Моның буенча инде бу нинди мәгълүмат дигәндә, мәсәлән, шәһәрдәге 2 еллык, 5 еллык бөкеләр статистикасы, анда инде белмим инде илдәге үлүчеләр, туучылар саны булырга мөмкин, аның белән эшләргә туры килсә. Шул ук инде кредит бирү мәсьәләсенә тукталганда, башка кешеләрнең кредит алу тарихы һәм башка моментлар. Бу инде без мәгълүматтан нәрсә алырга телибез, тарихта аның ничек эшләгән без аңа күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә безгә беренче рәттә аңларга кирәк, без нәрсә мәгълүматтан алырга телибез. Бөкеләр мисалында инде, мәсәлән, без юлда ничә минут барасыбызны белергә телибез. Шуңа күрә без шул турыда математик модельләргә, ясалма фәһемгә информация бирергә тиеш. Никадәр күбрәк һәм чистарак мәгълүмат без җыябыз, шуңа яхшы. Сыйфатлар инде килгәндә, алар ике төрле табыла ала. Берсе баш мие белән уйлап, кызыксынып, төрле фикерләре килә ала. Икенчесе ялкауланып, төрле механик, алгоритмик модельләрне куллана алабыз. Алар барысы да бар, алар турында бик күп мәгълүмат интернетта язылган, теләсәгез аны табып була. Әйдәгез хәзер 1-2 минутка гына тукталып алып, үзебез дә уйлап карыйк. Әйдәгез менә шу безнең ниндидер бик күп бетмәс төкәнмәс мәгълүмат бар дип уйлыйк. Нәрсә турында кирәк, шул турында. Һәм без шу ясалма фәһем алгоритмы белән бөкеләрне фаразларга тырышабыз. Ягъни без, мәсәлән, хәзерге вакытта ничә минутта шәһәрнең бер ноктасыннан икенче ноктасына барып бит алабыз. Сезнеңчә, менә шушы мәсьәләне шишәр өчен сез нинди мәгълүмат кулланыр идегез? Нәрсә мөһим? Без инде әйтеп узганча, монда һава торышы бик зур роль уйный, сәгать ничә икәне бик зур роль уйный, шәһәрдә күп машина бар икәне бик зур роль уйный. Аннан кала, сезнеңчә нинди факторларны монда кулланып булыр иде микән? Әйнә, мен синең экранга карыйм инде. Берәр минут уйлап, башлатып алыйк әле. Бәйрәм көннәре, нәкъ шулай. Бәйрәм көннәрендә гадәти тормыш ритмы бозыла, һәм шуңа күрә иртәнге 7-8-дә андый ук зур бөкеләр булмаска да мөмкин. Шуңа күрә бәйрәм көннәрен куллану, аларга игътибар итү мөһим. Тагын нәрсәләр микән? ДТП булу шансы нәкъ шулай. Әгәр дә безнең инде бик еш ДТП була торган урын икән, анда без мөгаен ул төштән узаграк барырга мөмкинбез, чөнки ул урында инде тагын бер тапкыр юл транспорт һәлакәте булган булырга мөмкин. Юл киңлеге полослар саны нәкъ шулай, чөнки киңрәк урында инде бөкеләр әзрәк барлыкка килә. Тагын нәрсәләр бар микән? Казанда яшәүчеләр булса, Кабан буенча чыга торган нәрсә ул? Күперне яптылар. Узган ел көз көнеме соң әле кыш көнеме? Аңа карап бер нәрсә үзгәрә микән? Аны беренче без куллана алабыз микән? Менә шундыйрак мәгълүматларны. Ничә ел белән барып була? Әйе, менә шу сорауга җавап инде бу үзенчә, чөнки әгәр дә без хәзер бөтенебез Камал театры тирәли әйләнеп үтә башлыйбыз икән, анда бөкеләр күбәя, чөнки анда кеше каян үтсен, шул бер генә юл булгач, бөтен юллар да шуннан үтәсе булгач, анда бөкеләр әлбәттә ки зуррак була. Камераларның күплегенә карап инде кеше чапмыйдыр инде. Светофор яну вакыты да бик мөһим, чөнки светофор кыска вакытла гына яна икән, анда инде кеше озаграк торачак. Калган машина йөртүчеләрнең ниятьләре аңладым. Ягъни хәзерге вакытта бик күп кеше бу юлдан барырга ниятли икән. Димәк, бу урында бөкеләр зуррак булачак. Дөрескә ышанам. Миңа бик ошый бу фикер. Кызык фикерләр, кызык гипотезалар тудырды безнең. Рәхмәт барыгызга. Ярый, тамам. Берәр минут көтикме соң инде? Яшьләк бугай. Вакыт бар алайса. Без генә 15 секунд көтик тә. Форс-мажор. Төрле форс-мажорлар булырга мөмкин, аны карап бара кирәктер инде.
потенциаль барышларны саныймы, күбрәк карталардан кулланылсаны, күбрәк пробкалар була. Әйе, аны да карарга мөмкин. Бу инде ясалма фәһемнең никадәр яхшы, никадәр көчле икәненә карап, бу инде төрле факторлар кулланылырга мөмкин. Ягъни, әгәр дә безнең компаниядә гомумән вакыт юк икән, без яңа гына эшли башлаганбыз икән, безнең мәгълүмат юк икән, без инде сәгать ничә булуына гына карыйбыз, башка бернинди аспектларга карап тормыйбыз. Инде без Яндекс икән, без инде хәзерге вакытта күпме парашинаны санабыз, аларның GPS аша геолокацияларында кабып, аларның тизлек белән баруларына карап, барысына да карап, инде вакытны әйтә алабыз. Шуңа күрә бу да бик яхшы фикер. Бу хәтер без эшләгән эшне аны шиксез дәрәҗәдә эшләргә була. Һәм гадәттә компанияләрдә инде бер үк мәсьәлә буенча кеше еллар буе эшләргә мөмкиннәр. Мәсәлән, шул инде Яндекс карталарда менә бу бүкләрне фаразлау буенча, юлда үтәсе вакытны фаразлау буенча инде бик күп еллар эшләр дип беләм, дистәләгән еллардыр инде мөгаен. Һәм бу битмәс төгәнмәс, чигенә җитмәс процесс. Син һәр вакыт ниндидер бер яңалык табып, хәзер эшли торган алгоритмнар, хәзер эшли торган модельләрне яхшыртуга карыйсың. Һәм шуңа күрә бу менә хәзер без эшләп алган процесс ул шиксез. Һәм аны гомумән алганда эшләп бетереп булмыйдыр. Һәм инде яхшы инженерның, яхшы data scientistның, яхшы ясалма фәһем белгеченең эше нәшә бөтен шиксез булган вариантлар арасында иң мөһимнәрен, иң кирәкләрен һәм генә сайлап алып, тиз арада ниндидер нәтиҗә бирү. Һәм шуңа күрә менә бу эшне без әле шиксез хәзер кемгәдер юлын тәкъдим итсәң, шул юл тыгызлана дип әйтәсем килә. Алай да шулай. Алай да дөрес. Ягъни без әгәр дә инде үзебез күрсәтәбез икән бу юлдан барабыз дип кешеләргә, анда кеше күбрәк булачак. Һәм без ул урында 15 минуттан машиналар күбәясен шулай белергә тиешбез. Шулай бу ясалма фәһемгә кулланырга тиешле бер сыйфатларның берсе булып тора. Ярый, әйдәгез алга таба барыйк. Алгоритмнар, модельләр, алар турында онытыгыз әлегә. Алар әлегә безгә кирәк түгел. Алар чиста математик, чиста программистик мәсьәләләр. Һәм күпчелеге шартта хәзерге вакытта инде технология шуклар үсте, аларның мәгънәсен белмичә дә аларны кулланып була. Аларның мәгънәсен белмичә кулланган кешеләр инде артык зур сыйфатлы ясалма фәһем эшли алмыйлар, әлбәттә. Ләкин инде аны белмичә дә эшләп була, һәм шуңа күрә бу турыда бүгенге вебинарда без читләп узарбыз. Инде кызыклы кулланышына килгәндә, инде мәсәлән, инде кызык кына элеккеге мәгълүмат чараларындагы заголовокларны җыйдым. Мәсәлән, бер инженер нейросеть ясаган, ул сине идән өйгә кертмәй. Әгәр дә ул чыккан тотып кайта икән, өйгә кертмәй. Бу инде система ничек эшли, ул камера куйган. Камера инде нәшә 1.0 классификация мәсьәләсе белән синең нәрсә белән кайтканын күрә. Әгәр дә пси чыккан белән кайта икән, ул аңа бер саны биреп, ишекне бикләп куя. Әгәр дә ул инде чыккансыз кайта икән, аңа юк дигән җавап биреп, псине кертә. Бу, мәсәлән, мисал, бу нәкъ менә ясалма фәһем кулланышы мисал. Шулай ук анда монысы инде теге иң кызыклы, көлкеле эшләкләрдән инде фән шикләре Facebook'тагы аватаркага карап та кешенең интеллектын белергә өйрәнгәннәр. Монысы инде артык җитди мәсьәлә түгел, бу инде масса мәгълүмат чаралары яза торган гына эш дип уйлыйм. Ләкин шуңа карамаса, инде 16-нчы елда бу эш эшләнә торган булган. Хәзер вакытта инде андыйрак тематикаларга эшләүчеләр шулай. Шулай ук, мәсәлән, хәзерге вакытта бик күп сервислар бар картинкалар белән эшләүче. Мәсәлән, шу Cleanup Pictures дигән модель, аны инде минем танышларым эшләде. Алар, мәсәлән, картинкадан төрле элементларны алып торган мөмкиннәр. Мәсәлән, өстәге фотографиядә шампуньның этикеткасы булган, һәм аның янында кактус белән тагын инде яңа башка шешә булган. Аларны җиңелчә генә алып аттылар, һәм аның анда элек башка нәрсә булганын инде күреп та алдым. Шулай ук менә бу астагы киеменнән символикасын шулай алып аталар, һәм аның булганы инде шулай күренми. Һәм ясалма фәһемне куллануның, мәсәлән, бу бик яхшы гына бер мисалы булып тора. Ләкин инде бу ясалма фәһем мин күрсәткән генә мисаллар түгел, ул күпкә киңрәк өлкә. Ләкин аны шулай да кулланып була дип генә әйтәсем килә. Аны башкача тагын ничек кулланып була икән, инде безгә алла бирсә, Райнур соңрак сөйләп китәр. Инде ясалма фәһемнең иң төп файдаларына килгәндә,
Мен аларны инде теге төрлечә язып була, бик күп төрле язып була. Мин теге уңайлы булсанга кыскача гына әйтеп китәм. Ул инде беренче рәттә ясалма фәһем бик тиз эшли. Аңа бит инде ул бит не компьютер. Компьютер инде хисаплау эшләрен бик тиз эшли. Һәм шуңа күрә ул инде кеше бер сәгать карап утырырлык анда бухгалтерия документларын мәсәлән һәм башка документларны, башка эшләрне ул инде 1 секунд эчендә санап чыгарга мөмкин, чөнки аның күз белән бөтен елны карап чыгасы юк, ул аны үзенең хәтеренә ала да тиз генә хисаплап ата. Шуңа күрә бик күп эшләрне, бик күп механик эшләрне ясалма фәһем тиз генә автоматлаштыра ала. Мәсәлән, мин эшләгән бер компанияләрнең берсендә без документлар чагыштыруны автоматлаштырган идек. Ягъни, нинди очрак, компания контрагентка җибәрә документ, һәм ул контрагент бу документка ул үзенең кулын куеп, кире безгә җибәрә. Безгә автоматик рәвештә нәкъ менә без җибәргән документ килгәнен, һәм анда бары тик имза гына куелганын аңларга кирәк. Әгәр дә моны кеше эшләсә, ул һәр документны ачып, һәр хәрефен карап, анда белмим, анда сату алу документларында сумма үзгәрмәгәнен карап, аны бөтенсен карап чыгарга тиеш, һәм кеше аны күреп бетермәскә мөмкин. Без аны автоматик рәвештә, менә шу ясалма фәһем ярдәме белән автоматик рәвештә белмим, 1 секунд эчендә дистәләрчә документны эшкәртә ала идек. Шулай ук инде ул йокламый, ашамый, аңа хезмәт хакы теге 8 сәгатьлек эш көне өчен түләнми. Шуңа күрә ясалма фәһемне автоматик рәвештә кулланып була. Мәсәлән, сез инде мәсәлән Тинькофф банкының кушымтасына керәсез, һәм анда поддержка абонентсы язасыз икән, анда сезнең күпчелек җавапларыгызга хәзерге вакытта ясалма фәһем җавап бирә. Һәм бу инде компанияләр өчен бик яхшы, чөнки аларга тәүлек әйләнә, күп кеше штатта тотарга кирәк түгел, аларны бик күп сорауларга ясалма фәһем үзеннән үзе җавап бирә. Шулай ук ясалма фәһем инде бик авыр хисаплауларга да юл ача, чөнки күпчелек эшләр, күпчелек хәзерге вакытта эшләгән мәсәлән шул ук нейрошелтәрләр, шул ук рәсем ясаучы нейрошелтәрләр, аларның аслында булган механика инде 70нче елларда ачылган, 1970нче елларда. Хәзерге вакытта санакларның, компьютерларның көчәю белән генә без аларны хәзер куллана алабыз. Алар ясалма фәһемгә бик зур хисаплау ресурслары кирәк, һәм никадәр зуррак хисаплау ресурслары бирсәк, бу кадәр авыррак хисаплау эшләрен без аның белән башкара алабыз. Һәм инде кеше башы җитмәслек, кешенең баш мие тиз генә читлап тора алмаслык әйберләрне дә без ясалма фәһем ярдәмендә чишә алабыз. Һәм инде яңа горизонтлар тудыра. Райнур сезгә инде соңрак күрсәтеп китер нинди яңа горизонтлар туганын, ләкин минем аңлавымча, минем уйлавымча, хәзерге вакытта без технологик революция чигендә торабыз. Һәм инде 5-10 елдан без ясалма фәһемнән башка бик күп эшне эшли алмаячакбыз, бик күп профессиялар үләчәк, бик күп яңа профессорлар барлыкка киләчәк. Һәм менә шу технологик революция чигендә торганда безгә ясалма фәһемне кулланырга өйрәнеп, аның экспертлары булып калу бик зур юллар, бик зур ишекләр ачарга мөмкин. Һәм ул аны ачмасак, без инде артта калу куркынышы да бар. Ләкин инде ясалма фәһемнең инде минуслары дигәндә ул кыйбат. Гадәттә, мәсәлән, безнең хәзерге вакытта яңгыраган Midjourney-лар һәм башка нейрошелтәрләрне эшләтү өчен генә, аларны өйрәтеп, аларны эшләтә башлау өчен генә йөзләгән мең яки миллионлаган доллар акча кирәк компанияләргә. Ул инде бик зур хисаплау ресурслары, бик зур биналар кебек компьютерларны таләп итә. Һәм ул компьютерларны әле берәр атна, икешәр атна, берәр ай кулланырга мөмкиннәр, менә шу нейрошелтәрләрне эшләтеп җибәрер өчен. Шуңа күрә гадәти кеше картинасыннан алганда нейрошелтәрләр алар кыйбат, ләкин аларны булган нейрошелтәрләрне куллану инде аны күпкә җиңелрәк эшләргә мөмкин. Шуңа күрә ул бик шикле процесс. Райнурның да безнең ноутбугы үлде ниндидер сәбәпле. Ул аның белән хәл иткән арада алга таба барабыз. Шулай ук нейрошелтәрләргә килгәндә инде алар тулысынча ышанычлы системалар түгел. Ягъни без нейрошелтәргә нәрсәдер ясадыбыз икән, без аның нәкъ менә без ясарга теләгән әйберне эшләвенә гарантия ала алмыйбыз. Чөнки алар барбер үзләренчә эшли торган системалар, һәм аларның ул система тулысынча ышанычлы итеп эшләү ничек дип әйтим, система ягыннан каралмаган.
Әгәр дә инде без кешегә әйтә алабыз икән, син менә моны эшләмә, менә бу песи, менә бу эт дип, кеше дә ялгышырга мөмкин. Кешедә дә артык зур ышаныч юк. Нейрочелтәрләр нәкъ менә шундый ук система буенча эшләр һәм аның нинди теге аермалыгы бар инде, кешенең фикерләве белән нейрочелтәрләрнең фикерләве төрлечә. Шуңа күрә кешегә инде аңлаешлы булган нәрсә нейрочелтәргә аңлаешлы булмаска мөмкин. Һәм киресенчә нейрочелтәргә аңлаешлы булган әйбер кешегә аңлаешлы булмаска мөмкин. Менә шу аерымлыклар аркасында нейрочелтәр системаларына без тулысынча ышанып тора алабыз. Мәсәлән, медицина өлкәсендә бик күп, мәсәлән, бар нейрочелтәрләр, алар медицина рәсемнәре буенча, анда ЭКГлар, МРТлар, нәрсәләр буенча ниндидер мәгълүмат әйтә ала кешегә. Ләкин профессиональ карашы белән нейрочелтәр карашы алар төрле. Шуңа күрә шуның аркасыннан да инде аерымлыклар барырга кирәк мөмкин. Шуңа күрә авыл өлкәләрдә менә шундый теге хатаның бәясе зур булган өлкәләрдә менә бу аерымлыклар бик җитди булып, нейрочелтәрләр үсеше әкрен барырга мөмкин. Кайсы бер өлкәләрдә инде ул күпкә тизрәк бара, чөнки ышанычлылык аның кадәр үк мөһим түгел. Һәм тагын бер сәбәбе инде бу нейрочелтәрләр кешелекне үтермәсме дип, яки ул турыда әле соңрак сөйләшеп китәбез. Тормышта куллану мәсьәләсенә килгәндә инде ул ясалма фәһем бөтен җирдә. Мәсәлән, маркетплейслар, интернет кибетләрен ачасыз икән, анда бик күп нәрсә ясалма фәһемгә корылган. Сезгә нинди товар күрсәтәсен, сезнең кушымтагызга нинди push уведомление җибәреп, сезгә нәрсә турында искә төшерәсен, сезгә инде товар сайлаганда башка нинди товар тәкъдим итәсен һәм башка бик күп әйберләрне ясалма фәһем ярдәмендә фаразлыйлар һәм ул фаразларны сезгә җибәрәләр. Шулай ук күңел ачу тематикасында инде мәсәлән нинди генә картинка ясамлар, анда кешенең фотографиясын алып, аны төрле җырлар чырлатырга мөмкиннәр. Һәм башка өлкәләрдә ясалма фәһем куллана. Уеннарда инде бик күп механикалар ясалма фәһемгә корылган. Финанс өлкәсендә мәсәлән шул ук банкларның кредит бирү-бирмәүләре, биржадан да ниндидер акцияларны сатып алмау мәсьәләләре, аларда шулай ук бик зур дәрәҗәдә ясалма фәһем кулланыла. Дәүләтебез инде бик күп рәвештә куллана. Мәсәлән, инде Мәскәүдәге ясалма фәһем кулланылган видеокамера, урам камералары, алар инде кешенең кем икәнен дә ачыклый беләләр. Бу шулай ук дәүләттә дә кулланыла, медицинада минем әйтеп узганымча инде бик күп өлкәдә кулланырга мөмкин. Фәндә ясалма фәһемгә инде бик күп нәрсә карала, мәсәлән, шул ук физика өлкәләрендә дә, анда зур адронный коллайдерларда да ясалма фәһем кулланып инде төрле модельләштерү процесслары алып баралар. Фәндә, мәгарифтә, укытуда һәм башка куркынычсыз өлкәләрендә дә бу бөтенсе кулланыла. Мәсәлән, сез үзегезгә гап-гади рәвештә булган ясалма фәһемнәрне кулланып, инде теге өйгезнең ишегенә Face ID системасы эшләп куя аласыз. Сезгә бары тик камера гына алырга кирәк, аңа ясалма фәһем системасы кушырга кирәк, һәм ул ясалма фәһем системасын ишек механизмы белән генә бәйләргә кирәк. Һәм менә шуңа карап, инде сез Face ID системасын бик җиңел рәвештә ясый аласыз. Һәм башка бик күп өлкәләрдә аны кулланыла. Бу турыда әле Райнур алып сөйләр. Монда бер кыска гына видео бар. Бу видеога күчкәнче нәрсәне әйтеп узасым килә. Хәзерге вакытта минем әйтеп узганча, 1970 елларда ясалма фәһем алгоритмнары, модельләре кулланышка керә башлады. Ләкин аларны без теге яхшы рәвештә куллана башладык 2020 елларда, 2010 елларда. Чөнки безгә хисаплау ресурслары җитми иде. Һәм менә бу видео менә шу хисаплау ресурсларының ничек үскәнен күрсәтә, экспоненциаль рәвештә. Һәм инде хисаплау ресурсларын үлчәү мәсьәләсендә да инде теге нейроннар саны белән фикерләргә мөмкин. Бу инде күрсәтә, менә бу әйбер булса, нейрочелтәрләр, ясалма фәһемнәр кешенең уйлау дәрәҗәсенә җитә ала дигән күрсәткеч булачак. Һәм бу видео күрсәтә инде аның ничек нинди рәвештә менә бу хисаплау ресурслары һәр 18 ай саен 2 тапкыр үсә дип килә тарихта. Шуңа күрә инде менә бу экспоненциаль үсеш безне хәзерге вакытта бик нык үсешкә китерәдер дип әйтергә була. Мәсәлән, инде бу сан ялгыш бастым, гафу итегез. Кайда егәлбез? Намдайбыз. 1940 елларда мәсәлән бу сан 1 булса,
1970 елларга ул дистәләгән, йөзләгән меңнәргә җитте. 2000 елларга ул инде 11 санга җитте. Әле ул барыбер кеше белән чагыштырганда әле бик аз гына. Һәм инде без менә 2021 елда 16 санга җиттек. Һәм ул бик тиз үсә. Һәм буларның фаразы буенча инде бу бер 2-3 ел элек чыккан видео 2025-30 елларга менә бу хисаплау ресурслары кешенең баш мие дәрәҗәсенә җитәчәк. Менә шул моментта без инде кызыклы ясалма фәһем кулланышына килергә мөмкинбез. Без инде хәзерге вакытта аңа килеп җитәбез. Менә бу узган 1 ел эчендә генә булган үсешләр, алар бик белән шаккаттырды. Ясалма фәһемнең көчле булуына ышанмаган кешеләр дә инде күпчелек шактта ышана башладылар. Һәм шуңа күрә без инде чынчынлап технологик революция чигендә торабыз дип уйлыйм. Ләкин теге сүземне тәмамлап әйткәндә инде кайчан роботлар басып алачак дигән сорауга Эндрю Ин дигән кеше бар. Ул Стэнфорд университетының профессоры. Ул инде менә шу ясалма фәһем буенча дөньяның иң төп эксперты дип әйтерлек, иң төп белгече. Ул инде ясалма фәһемнең кешене теге көчле ясалма фәһем барлыкка килеп, аның кешене басып алуын турында курку хәзерге вакытта Марста кешенең артык күп булуыннан курыккан кебек дип чагыштырды. Ягъни безгә аның турында куркырга бик иртә, ясалма фәһем әле кешелекне басып алудан бик ерак. Ләкин шуңа да карамастан, ул инде хәзерге вакытта бик көчле. Һәм без аны бик күп өлкәләрдә кулланып, бик күп эшләребезне җиңеләйтә алабыз. Шуңа күрә ясалма фәһемгә хәзерге вакытта игътибар юнәлтү минемчә бик зарур. Ясалма фәһем турында укырга теләсәгез, мин инде Вострикның мәкаләсен тәкъдим итәр идем. Google'га барып языгыз, Вострик машина обучение дип. Шулай ук бик матур визуаль пост бар R2D3 дигән сервистан. Анда аларның рус телендә тәрҗемәсе бар дип беләм. Шуңа күрә менә шундый миннән тәкъдимнәр. Бу инде сылтамаларны мин чатка атырмын. Һәм шу мизгелдә мин сүземне Райнерга бирергә телидем, ләкин әле әзрәк салам кирәк. Ярый. Так, нәрсә турында сөйлим микән Райнер? Сорауларга. Ага. Хәзер. Секунд. Әйдәгез, сорауларга күчеп алыйк. Нинди сорауларыгыз бар микән? 5 минут сорауларга биреп алсак була. Так, сораулар. Үзең ясалма фәһемне ничек кулланасың? Бу мәсьәләгә килгәндә инде бик күп җаваплар булырга мөмкин, чөнки бер яктан бар ясалма фәһемне мин үзем эшлим. Мәсәлән, без инде үзебезнең компаниядә безнең инде маркетинг бар, без компанияга яңа кешеләр җәлеп итәбез. Яндекс Директ кебегрәк системалар аша инде. Google, Facebooklар аша. Һәм менә шу системаларга инде эшләргә ярдәм берү өчен без ясалма фәһем белән безгә килгән кешеләрнең сыйфатын бәялибез. Ягъни алар безгә килгән мизгелдә без алардан ничә сум акча эшлисебезне мин дә аларга әйтеп бирәм. Шуның белән мин инде компанияга ничектер теге яхшырак эшләргә ярдәм итәм. Шулай ук инде ясалма фәһемне үзем ничек куллану мәсьәләсенә килгәндә бар ChatGPT. Хәзерге вакытта бик зур танылган, Райнер безгә алып берсә күрсәтәчәк система. Ул миңа бик зур дәрәҗәдә код язарга ярдәм итә. Так, мин аны хәзер ачып күрсәтәм дә инде үзем күрсәтерсең. Райнер күрсәтер. Анда син мәсәлән бик җиңел рәвештә үзеңнең сорауларыңны язып, аңа инде әзер код алырга мөмкинсең. Шуңа күрә ул гади механик эшләргә килгәндә, хәтта код язу, программлау эшләренә килгәндә бик зур ярдәм итә ала. Һәм шуңа күрә аны бик җиңелдән кулланып була. Монда чатта как раз таки GitHub Copilot дигән система турында сорадылар.
Ул нәш автоматик рәвештә код язу ясалма фәһемнәренең берсе. Минем аны кулланып караган юк, мин үзем теге ChatGPT-дә бик нык утырам. Һәм ChatGPT-дә инде менә шушы функцияны шулай ук башкарам. GitHub Copilot нәкъ шундый ук теге, шундый ук система, шундый ук эшне эшли дип беләм. Ясалма фәһем татар телен популярлаштыру өчен кулланырга. Мин үзем программист, нәрсәне башларга бу юлны. Бу инде бик теге фәлсәфи сорау. Бик авыр да бер яктан. Һәм татар ясалма фәһеме булдыру өчен ни кирәк? Ни кирәк дигән сорауга җавап бирергә бик җиңел. Мәгълүмат кирәк. Безгә бик зур күләмдә, гигабайтлар, терабайтлар күләмендә кирәк татарча мәгълүмат һәм аның бик күп төрле булуы. Ягъни, мәсәлән, хәзерге вакытта ясалма фәһемнәр ни өчен яхшы эшли? Шул текст белән эшләүче ChatGPT-лар. Алар күрәләр, мәсәлән, Reddit-ны, анда кеше бик формаль булмаган рәвештә бик күп темаларга аралашалар. Алар ул күрә, мәсәлән, Wikipedia-ны, ул инде барбар күпкә академик булган сайт. Шулай ук бул күрә башка анда теге яңалыклар сайтларны һәм башка сайттларны. Шуның аркасында бик күп төрле булган информацияга таянып, ясалма фәһем инглиз телендә, мәсәлән, иң яхшы сыйфатын бирә. Инглиз теленнән соң килә рус теле, кулланыш буенча интернетта рус телендә ясалма фәһемнәр шулай ук бик яхшы. Инде бик күпкә сирәгрәк кулланыла торган телләргә бу инде сыйфат барып җитми, чөнки ясалма фәһем шул ук алгоритмны алсаң да, аңа информация, мәгълүмат җитми. Аңа бик күп мәгълүмат күрә кирәк, һәм никадәр күп мәгълүмат безнең була, шуңар күбрәк инде без аны куллана алабыз. Шуңа күрә татарча, мәсәлән, ясалма фәһем тел ясалма фәһеме булдыру өчен безгә инде бик күп мәгълүмат кирәк. Әгәр дә инде теге теләк булган кешеләргә инде монда Wikipedia язарга була, форумнарда язарга була, ВКонтактеда постлар язарга була татар телендә. Һәм никадәр төрле темаларга никадәр күбрәк постлар, текст материаллар без эшлибез, шуңар яхшырак ясалма фәһем үсешә алачак. Шулай ук шундый ук теге система инде эшли, мәсәлән, тавыш буенча. Тавыш ярдәмчеләре инде хәзер татар телендә дә кемгә барлыкка килә башлый. Һәм шуның өчен анда инде, мәсәлән, кайсы бер ботлар бар, алар татар телле аудиоматериал җыя. Без шуларга кирип, үзебезнең тавышыбызны калдырсак, үзебез теге төрле текстларны аудио форматта эшләсәк, шулай ук бик зур файда китерә алабыз, чөнки менә яңа аудиоматериаллар да бу ясалма фәһемне үстерергә бик нык ярдәм итәчәк. Инде менә бу елны ничек башларга дигәндә, минемчә, аларга кирәк чит ил алгоритмнарын һәм аларны татар телләштерергә. Моңа инде әлбәттә кирәк мәгълүмат. Мәгълүматны минемчә инде безнең теге комьюнитида белән дә эзли башласак, инде без таба алырбыз. Алайса, чөнки безнең инде тәрҗемәчеләр дә, тавышлы ярдәмчеләр дә бар. Шуңа күрә аларны эшләгән кешеләргә килеп, аларга кимендә ярдәм иткән рәвештә булса да, аларның мәгълүматларын кулланып булыр дип өметләнәм. Һәм шулай инде башка менәше мәгълүматларны кулланып, шу мәгълүматларны табып, мәгълүматларны җыеп, мәгълүматларны арттырып, инде чит телле алгоритмнарны без татар теленә адаптациялый башласак, инде бу минемчә иң яхшы беренче адым булып тора. Безгә ул яктан теге бик җиңел, фән эшлекләре инглиз телендә бөтен модельләрне, алгоритмнарны уйлап чыгарып торалар. Безгә аны бары тик алып татар теленә җайлаштырасы гына кала. Шуңа күрә ул яктан безгә теге артык креатив булу кирәкми. Безгә бары тик кеше эшләгәнне бары тик татар теленә тәрҗемә итеп, татар теленә яраклаштырсак, инде бу бик зур үсеш мөмкинлеге бирәчәк. Шулайрак дип җавап бирим. Тагын сораулар бар микән? Рәсәйдә үз ChatGPT аналоглары бармы? Рәсәйдә үз ChatGPT аналоглары бармы? Әлбәттә бар. Мәсәлән, Яндексның GPT системасы инде дөнья күрде. Ул инде бөтен кешегә бөтен кеше аны куллана ала. Мәсәлән, сез Яндекс.ру сайтына гына кирсәгез дә, ya.ru сайтына кирсәгез, анда инде астта булачак флажка YaGPT дигән. Менә шул YaGPT-ны кулланып, бик җиңел рәвештә
менә шы Яндекс КПТны рус телендә дә кулланып эшләтеп карый аласыз. Дөрес әйткәндә, менә шул ChatGPT-ны дә я Яндекс GPT-ны дә сез татар телендә дә эшләтеп карый аласыз. Ул хәтта сезгә татар теленә охшаган ниндидер текст та бирәчәк, һәм аның кайсы бер сүзләре дөрес тә булачак. Ләкин ул инде үзе өйрәнгәндә татар телен артык күп күрмәгәч, татар телендә мәгълүмат аз булгач, ул инде татар телендә артык яхшы текст сезгә бирә алмаячак. Сберның гигачат дигән нәрсәсе бар, Кандинский һәм башка Сберның да Яндексның да нейрошелтәрләре бар. Аларны инде теләгән чиракта табып күреп була. Без аны Райнор өчен дә ул нейрошелтәрләрне, без ул теге җыелган нейрошелтәрләрне алабырса шушы әйбер беткәч, конференция беткәч чатка каратырбыз. Чатта да инде теге күбесен карап, алар белән уйнап карап, инде берәр теге үзегезгә файдалысын да мөгаен таба алырсыз дип уйлыйм. Хәзерге вакытта, хәзерге мизгелдә инде теге кызыгучы гына булса, телефоннан yandex.ya.ru сайтына керсәгез, анда менә бу Яндекс GPT-ны инде сез мөгаен таба аласыз. Ул уң якта аста ягпт бета дип тора, Алиса, давай подумаем дигән, придумаем дигән. Сез аны рәхмәтләп куллана аласыз. Ничек, Райнор, мин сиңа сүзне тапшырыйммы? Хуш булдык. Барыгызга да тагын бер мәртәбә хәерле кичләр. Сәйдәшкә бик зур рәхмәт. Бик зур яхшы презентация эшләгән. Чынлап әйткәндә, мин үзем университетта бу фәннәрне үттем, әмма дә ләкин Сәйдәш белән танышкач кына аны системага куеп аңлап чыктым. Хәзер мин сезгә презентация күрсәтәм. Так, минем экран күренәме? Так, ничек? Күренә. Күренә. Шәп. Так, чатка язып җибәрегез, кем нинди ясама фәһем белән бәйле булган программаларны кулланганы бар. ChatGPT, Daily, Midjourney. Әгәр дә кулланганыгыз булган булса икән, плюс куеп чыгыгыз. Яхшы. Презентацияны башлап җибәрәм. Минем әзрәк компьютер белән проблемалар бар. Никтер сүнеп китте ул һәм әзрәк әкренләп эшли башлады. Ярар, башлап җибәрәбез. Минем исемем Райнур. Мин үзем 2018 елдан бирле IT-дә эшлим. 3 ел буе мин Python backend разработчик булып эшләдем. 3 ел эчендә 3 компанияны алмаштырырга өлгердем. Һәм хәзерге вакытта инде мин эшмәкәрлеккә күчтем, шулай ук IT белән шөгыльләнәм. IT дигәндә инде без заказная разработка белән шөгыльләнәбез. Ягъни мобиль телефоннар өчен кушымталар эшлибез, сайтлар һәм төрле backend сервислар. Мин үзем data scientist түгел, шуңа күрә бу күбрәк Сәйдәшнең өлкәсе. Әмма дә ләкин мин үз көндәлек эшемдә нинди сервисларны кулланам икән, шуларны сезгә сөйләп китәчәкмен. Һәм инде беренче ул ChatGPT, аны мөгаен күбегез беләсездер, чөнки узган елның декабрь аеннан башлап ул бик популяр булып китте. Бөтен җирдә ChatGPT дип яза башладылар. Һәм ул әгәр дә татарча әйтсәк, ул ChatGPT диалог режимында эшләүче, безгә табигый булган, ягъни инглиз, рус һәм башка телләрдә сорауларны аңлаучы ясалма интеллектлы чат-бот. Сәйдәш әйтеп китте, ул татар телен аңлый, әмма дә ләкин бик әз мәгълүмат булганга күрә, ул аны җавап биргәндә ничектер дөрес җавап бирми. Кайбер сүзләре дөрес, кайбер сүзләре дөрес түгел.
Һәм шәхсән мин ChatGPT-ны нәрсә өчен кулланам? Мин аны кулланам код язганда. Мәсәлән, ниндидер минем алдымда бирем бар икән эш буенча, һәм мин мәсәлән ялкауланам икән, или тизрәк эшлисем килә икән, мин аны ChatGPT-га язам, биремне, технический заданиены, һәм ул миңа язып бирә. Мәсәлән, әйтик, әгәр дә монда программистлар булсам, безнең программирование сущность класс дигән әйбер бар. Һәм шул сущностьлар алар база данных белән бәйле. Һәм мәсәлән, минем бар ниндидер таблица данных, һәм мин ул аны сущностька әйләндерәсем килә, мәсәлән, Django, Python теленә. Кабынмый, кызганыч каршы. Кабынса әзрәк инде. Һәм шуны мәсәлән кодка әйләндерер өчен тиз генә мин ChatGPT-га язам, әйтәм мәсәлән, китап дигән класс бар, автор дигән класс бар, библиотека дигән класс бар. Һәм ул аларны вещь тиз генә бөтен нинди полелары кирәк, бөтенсен язып бирәм, да ул миңа тиз генә кодка әйләндереп бирә. Хәзер. Ага, ачылды. Хотлар язганда, клиентлар белән язышканда, так. Клиентлар белән язышканда, электрон почта ашамы, яки мессенджер аша, гел ничектер дөрес подход табыр өчен клиентларга мин гел әйтәм, ChatGPT-га тулысынча контекстны язып җибәрәм. Мәсәлән, минем бар команда, без шөгыльләнәбез сайтлар, мобиль кушымталар эшләү белән, менә шундый клиент бар, аны шундый нәрсә эшләргә ул тели дип, һәм аңа менә шундый код язып җибәр. Һәм ChatGPT миңа җавап буларак шул кодны язып җибәрә, мин ул кодны эшкәртәм һәм клиентка җибәрәм. Смета төзегәндә дә шулай кулланам, текстны үзгәрткәндә, план төзегән вакытта, техник бирем язганда, ягъни русча техническое задание, анализ эшләгәндә, яңа идеялар генерировать иткәндә һәм әлбәттә презентация эшләгәндә. ChatGPT белән дөрес кулланыр өчен промптлар яза белергә кирәк. Нәрсә ул промпт? Ул промпт гади сүз белән әйткәндә, ул ясалма фәһемгә яза торган команда. Ул команда нинди булырга тиеш? Беренчедән ул конкрет булырга тиеш. Мәсәлән, сезгә кирәк икән ход, сез ход дип язып җибәрергә тиешсез. Сез нинди конкрет булырга тиеш, аннары контекст булырга тиеш. Мәсәлән, мин программист, димәк, үземнең контекстымны описывать итәм, язып җибәрәм. Тасвирлап җибәрәм. Промпт озынлыгында без чикли алабыз. Мәсәлән, ниндидер мәкаләләр язганда, әйтик, мәкаләнең, мәсәлән, мәкалә яз, мәкаләнең чиге 300 символ булсын дип. Һәм әгәр дә ChatGPT яки икенче ясалма фәһем безгә кирәк булган мәгълүматны безгә бирмәсә, без экспериментлыйбыз, яңадан промптны язабыз, әзрәк аны үзгәртәбез һәм иншигендә инде безгә кирәкле булган запросны, кирәкле булган җавапны без алабыз. Мәсәлән, мисалларга күчәбез, әйтик, монда ике мисал, берсе начар промпт, берсе яхшы промпт. Начар промпт, монда мисал рус телендә. Гадәттә ChatGPT ул инглиз телендә яхшырак аңлый. Ләкин рус телендә дә шулай мәгълүмат җитәрлек, шуңа күрә рус телендә дә без яза алабыз. Мне начар промпт: напиши письмо председателю форума татарской молодежи о том, что мы хотим выступить с презентацией нашего приложения. Нам да аңлашылмый. Нинди приложение, нинди стильдә язырга ул хатны. То есть контекст юк, ниндидер конкретика юк. Менә яхшы промптка килгәндә, без башта менә контекст бирәбез. В августе 2023 года пройдет 10-й юбилейный форум татарской молодежи. Моя команда разработала приложение для поиска кафе с татарской кухней, и мы хотим представить его на форуме. Напиши письмо. То есть менә без аңа әйтәбез, безгә результатта, нәтиҗәдә ход кирәк, нинди стильдә, в официальном деловом. То есть конкретика бар, деталь бар. На имя председателя МО форума татарской молодежи Муслимовой Ленарии Радиковны о том, что мы хотим выступить с презентацией нашего приложения. Также добавить письмо, аннары без ниндидер тагын өстәмә
деталь üstlab куябыз. Также добавить письмо, что мы очень рады, что форум татарской молодежи оказывает всестороннюю поддержку развития любой молодежной инициативы. Һәм мин сезгә менә хәзер үк бу промптны эшләтеп күрсәтәм. Менә без ChatGPT-га кердек. Алга таба мин сезгә сөйләп китәчәкмен, ничек аның белән кулланырга. ChatGPT-ның төрле версиялары бар. 3, 3,5, 4, 4-те иң соңгысы һәм күпкә яхшырак. Так, сыр. Менә без үзебезнең промптны язып җибәрдек. Хәзер көтәбез. Менә хатны. Аша итеп, ул хатны яза башлый. Булды, менә безнең хатыбыз бер 10 секунд үткән микән, үтмәгән микән, әзер. Без ул хатны, мәсәлән, ваше имя, фамилия, название вашей компании монда бөтен әйберләрне куеп чыгабыз. Аннары укып чыгабыз, эшкәртәбез, нәрсә безгә ошый калдырабыз, нәрсә безгә ошамаган алып атабыз. Шулай ук монда без, мәсәлән, бу хат официаль стильдә язылган. Әгәр дә, мәсәлән, без аны телибез икән, анда гади стильдә эшләргә, без хәзер үк менә монда язабыз, гади стильдә эшләп биреп безгә ул хатны, мәсәлән, перепиши это письмо в дружеском стиле, мәсәлән, на ты дип, да, и ул безгә бөтен бу хатны вы урынына ты кулланып язып бирә, шундый неформальныйрак стильдә. Мисалларга килгәндә шулай ук, менә контент план төзеп була. Әйтик, менә безнең Россиядә инде ул тыелган социаль челтәр, Instagram. Мәсәлән, сез инглиз телен тәрҗемәчесе икән, менә монда язылган, минем промпт. Я профессиональный переводчик с английского на русский, с русского на английский. Я хочу развивать свой личный бренд в Instagram, привлекать новых клиентов через платформу. Пожалуйста, составь для меня контент-план для постов на 10 дней. Шул промптны аласыз, куясыз ChatGPT-га, һәм ул сезгә 10 көнгә контент-план төзеп бирә. Шулай ук курс һәм диплом өчен язуда ул бик нык ярдәм итә. Мин үзем дипломны узган елны язган идем. Кызганычка шул вакытта әле бу популяр түгел иде, әмма ләкин менә минем дусларым, кем мин укыган вакытта академический отпуск алдылар, алар хәзер диплом эшен яклыйлар, диплом эшен язалар, һәм алар рәхәтләнеп аны кулланалар. Һәм чынлап әйткәндә, аларга шул диплом язу эшен бик җиңеләйтә. Мәсәлән, мин монда план төзү буенча менә промпт язганмын. Я являюсь студентом, который заканчивает Казанский исламский университет. Составьте мне план дипломной работы на тему «Роль татарских буквословов в развитии ислама в России». Һәм ул сезгә дипломның планын язып бирә. Сез телисез икән, тулысынча аны кулланасыз. Әгәр дә ниндидер өстәмәләр кертергә телисез икән, өстәмәләр кертәсез. Шулай ук һәрбер диплом эшенең бүлегендә ChatGPT-ны кулланып яза аласыз. Азуратым, хәзер. Так. Кызганычка каршы компьютер белән проблемалар бар. План төзүдә ярдәм итә һәм менә ниндидер дипломның өлешен язган вакытта да шулай ук аны куллана аласыз. Мәсәлән, монда мин язганмын промпт напиши.
Так. Югалдым. Напиши введение для дипломной работы на тему «Роль татарских богословов в развитии ислама в России». В тексте обоснуй актуальность выбранной темы, обозначь объект, цель и задачи исследования. Сышу пробны кулланган вакытта ул сезгә язып бирә. Мәсәлән, әгәр дә ул размер буенча бәләкәй икән, сез аның размерында, промпт ишендә билгели аласыз, әйтик, 200 символ булсын дип. Һәм ул сезгә якынча шул 200 символга язып бирәчәк. Шулай ук, мәсәлән, өченче мисал, текстны тикшерер өчен, үзгәртер өчен кулланып була. Мәсәлән, монда переделать текст в научном стиле в безличной форме. Бу промптны, мәсәлән, аласыз, куясыз һәм бу текстны ул сезгә фәнни стильдә в безличной форме эшләп бирә. Һәм хәзер шунда безнең сорау туа, Рәсәйдә аны ничек кулланып була дигәндә, мин 2 вариант беләм һәм үзем дә шул 2 вариант белән кулланганым бар. Беренче вариант инде ул рәсми рәвештә OpenAI сайты аша, ул әзрәк авыррак тоелырга мөмкин. Аның өчен сезгә VPN кирәк, чөнки официаль рәвештә OpenAI ChatGPT-ны Россия өчен ачмаган. VPN-ны куясыз, мәсәлән, мин VPN Казахстан өчен. Аннары сезгә чит ил номеры кирәк булачак. Интернетта төрле сервислар бар. Сез шул сервислар аша чит ил номерын сатып аласыз. SMS килү мөмкинчелеге булырга, иң мөһиме SMS алу мөмкинчелеге булырга тиеш. Аннары сез chat openai.com сайтына керәсез, анда сезне теркәлү булачак, теркәләсез, шул чит ил телефон номеры белән теркәләсез, һәм аннары VPN-ны кабызып инде сез тулысынча ChatGPT белән куллана аласыз. ChatGPT-ның өченче ярым версиялары алар бушлай. Әгәр дә 4нче версияны кулланырга телисез икән, сезгә ChatGPT Plus сатып алырга кирәк. Ул $20 айына тора. Һәм Рәсәй картасы белән аны сатып алып булмый. Монда да бар бер вариант, бар шундый фриланс биржа, Quark дип аталган. Сез анда кирип ChatGPT готовый аккаунт дип яза аласыз, һәм анда шул әзер аккаунтларны сатучылар да бар. Сез аларга язып сатып аласыз һәм рәхәтләнеп куллана аласыз. Һәм икенче вариант ул Telegram ботлар аша кулланып була. ChatGPT-ның бар API-сы. Шул API-сы аша төрле Telegram ботлар API-га connect ясап, кушылып, шул ChatGPT-ның функционалын Telegram аша булдыралар. Ләкин монда бер минус бар. Ул API аша мин белгәнемчә, бөтен бу Telegram ботлар алар GPT-3 яки GPT 3.5-ны кулланалар. GPT-4-ны сез анда таба алмаячаксыз. Менә безнең Татарстан Республикабызның мәгълүмат министры, мәгълүмати технологиялар министры, цифровизация министры Айрат Хайруллин, аның бар Хайруллин Айрат /bot. Сез кирип ChatGPT белән куллана аласыз. Менә ләкин анда ялгышмасам 3нче версиясы. Шулай ук GPT-ны кулланучы сервислар бар ул, Notion сервисы, аны миңа калса күбегез беләсездер. Bing, бу Microsoft-ның эзләү системасы. Менә ләкин аны белән кулланыр өчен сезгә Microsoft-ның браузерын yüklәргә кирәк. Poe дигән сервис бар, менә мондан да сез ChatGPT белән куллана аласыз. Ул VPN-сыз эшли. Аннары Aura.ai, Nat.dev, Jasper, Chat.did, GhostTogether, Copy.ai, күбесе, мин белгәнемчә, шул OpenAI ширкәтенең GPT-сын куллана, һәм плюс-минус алар бөтенсендә бер үк җавап бирә бер үк сорауга. Алга таба китәбез. ChatGPT белән безнең эшебез бетте. Һәм хәзер рәсем эшләү
ясалма фәһемнәрен, ясалма интеллектларын карап китәбез. Мин чынлап әйткәндә рәсем белән бик шөгыльләнгәнем юк. Әмма дә ләкин рәсем эшләү белән. Әмма дә ләкин бу елның февраль аенда әзрәк уйнап алган идем һәм шул уйнаган сериясарны мин сезгә хәзер күрсәтеп сөйләп китәм. Midjourney-ны күбегез ишеткәнегез бардыр. Ул элек аны бушлай кулланып була иде. Хәзерге вакытта мин белгәнемчә бушлай кулланып булмый. Элек 25 попытка ничек була әле? Ну, 25 промпт сез бушлай язу мөмкинчелеге бар иде Discord аша. Сез Midjourney сайтына кирип, анда бета доступка басып, сезгә Discord ачыла, Discord серверга кирип, анда төрле каналлар бар, төрле командалар аша, Imagine дигән команда аша сез промпт язып, сезгә Midjourney анда бик 1 минут, 2 минут ичендә сезгә рәсем әзерләп бирә иде. Хәзерге вакытта ул мөмкинчелек юк дип беләм. Шуңа күрә анда төрле план бар, $10, $60, $80. Шулай Рәсәй карта белән алып булмый. Шуңа күрә монда интернет аша ниндидер юлларны эзләргә кирәк. Хәзер алга таба без Midjourney эшләгән рәсемнәрне бергә карап үтәрбез. Шулай OpenAI ширкәтенең DALL-E 2 дигән ясалма фәһеме бар. Ул шулай ук рәсем эшләү белән шөгыльләнә. Аны да алга таба без карап китербез. Stable Diffusion дигән ясалма фәһем бар. Аны мин чынлап әйткәндә кулланганым юк. Аны кулланыр өчен мин белгәнчә компьютерга ниндидер программалар куеп, аны запускать итеп, компьютер аша кулланып була. Rudely дигән бар, бу Сбербанктан ясалма фәһем, аны да карап китербез алга таба. Һәм disgo.com бар, ул шул мин аңлаганча Stable Diffusion-ны үз серверларында разворачивать итеп, аны веб-версия аша Stable Diffusion белән кулланырга мөмкинчелек бирәләр. Midjourney дип килгәндә, мин менә шундый запрос язганым февраль аенда. Tatar girl reading book in her room. Бу мин шундый анимешный стильдә эшләткән идем. Һәм менә сез күрә аласыз, ниндирәк рәсемнәр килеп чыкты. Якын әйтеп күрмим дә. Хәзер так күрдем. Беренче рәсем ул мин язгандым. Татарлар җыены һәм татар ашлары ничектер шулайрак язылган иде һәм менә шундый стильдә менә шундый 4 миңа рәсем әзерләп биргән иде Midjourney. Алга таба мин яздым Казан шәһәрендә Җәмигъ мәчет дип һәм менә шундый рәсемнәр миңа эшләп бирдем. Менә беренче рәсемдә мин язгандым Казан шәһәре, көчле ихтисад, ислам дине киләчәк дип язган идем һәм менә шундыйрак рәсем миңа эшләп бирдем. Икенче рәсемдә мин татар халкының мәшһүр язучысы Габдулла Тукай дип язган идем. Әмма ләкин Габдулла Тукайга монда охшаш беркемдә охшаш юк. Ну, менә шундыйрак рәсем ул миңа эшләп бирдем. Алга таба менә Сбербанктан Rudely-нан мин бүген кулланып карадым. Менә мин яздым девушка в зеленом хиджабе в стиле портрет. Һәм миңа ул менә шундый рәсем әзерләп бирде. Монда да бу ясалма фәһемдә дә промптлар язган вакытта шулай ук шул кагыйдәләрне кулланырга кирәк, максимально нәрсә сезгә кирәк икән, аны дөрес итеп язырга кирәк. Һәм Midjourney-да мәсәлән анда төрле параметрларда кулланып була. Аларны сез интернеттан карый аласыз, интернетта бу мәгълүмат бар. Һәм менә шул ясалма фәһем Сбербанктан яздым центральная мечеть в Казани в стиле 3D рендер. Һәм менә шундый рәсем миңа әзерләп бирде. Алга таба
bu OpenAI şirketinin DALL-E 2 degan yosma fahmi. Mana shunday zaпрос men bugun ishlaganim Kazan Central Mosque in Pixel Art. Ham mana shunday u menga 4 rasm berdim. Agarda masalan ikkinchi rasmni olsam, u shu rasmni tag'inda yaxshiroq ishlatib, menga tag'in 4 variant beradi. Ham endi shu 4 variantda men saylay olam birsin yoki endi agarda masalan men oshamasa, uni tag'inda yaxshi topam. Mana A boy in a green t-shirt reads a book style of anime deb yozgan edim. Shu yasama fahmga ham shunday 4 menga rasm ishlab berdim. Ham endi olg'a toba biz ko'chamiz tovush ishkartuvchi yasama fahmga. Bunda men qo'llangan edim Adobe shirkatidan, Adobe Podcast degan yasama fahm bilan u narsa ishlayman. Bunda bizning backgroundda bo'lgan yoki задний fonda bo'lgan turli shov-shuvlarni, ruscha aytishga shumlarni bitirishi yasama intellekt. Masalan, agarda eho bor ekan bizning silamdagi, biz shu yozdirilgan tovushimizni olamiz, bunda qo'yamiz, ham u shu bizning shov-shuvlardan chiqartib beradi. Shunday funksiyani ishlaydi CRISP degan yasama fahm. Hamda olg'a toba CapCut degan yasama fahm, CapCut degan video redaktor bo'lsa, ham shu CapCut ishida shulay shov-shuvlarni bitiruvchi yasama fahm bor. Anida masalan telefonda videolar ishlaganda CapCutni ochib qo'llana olasiz. Manda menim krastaki sizga qizg'anishga qarshi ko'rsatib bo'lmas deb o'ylayman. Manda shu shov-shuvlarni chiqartgancha xatli nega tovush edi, ham endi chiqartgaч nega tovush bo'ldi. Men sizga ana prezentatsiyani jibaraman, siz o'zingiz tinglab qararsiz. Olg'a toba so'zlam generatorlari, bunda men 2 yasama fahmni bilan, u 11 Labs ham Murphy AI. O'zim men Murphy AI'ni gina qo'llangan borim. Murphy AI'da shulay Murphy AI'da big ko'p tillar bor. Shular orasida rus tilida bor. Murphy AI'ga siz Rossiyadan da kira olasiz, ya'ni VPN qo'llanishga kerakmi? Kirdingiz, siz anda audio video so'ylay olasiz. Masalan, so'ylaymiz video, aytdik biz nimadir motivatsiya bilan bog'liq video ishlaymiz ekan, motivational videoni so'ylaymiz. So'ylagach, bunda diktorlarni so'ylay olamiz. Turli diktorlarning turli tovushlari. Masalan, da client M degan bir diktorni so'yladim. Ham bu ingliz tilida bu diktorlar so'yli. Mana bunda дальше olg'a toba men sizga ko'rsatam. Endi men rus tilida yozdim. Mana привет, я Ират, и сегодня поговорим про искусственный интеллект. Ham bunda Vladimir ismli diktor tovushini yozdirilgan, ham bu yasama fahm bilan yasama fahm shu yozgan tekstni tovushga ko'chiradi. Biz anda intonatsiyalarini belgilay olamiz, qayda pauza qo'yishga kerak, qayda tovushning tembrini ko'tarishga, qayda azaytirishga, butun ularni o'zimiz belgilay olamiz. Ham masalan ikkinchi kishiga ko'rsatsam, u birda aytmayshak, bu nimadir mashina ishlagan deb, bu shin diktor o'qigan deb o'ylashaq. O'zingizda bugun hatto bugun ani quvonib qaray olasiz. Men ani masalan qo'llangan edim bir klientga video obzor yozdirgan vaqtda o'zimga qiziq uchun ChatGPT osha tekstni ishlab qo'ydim. Ham so'ngdan bunda kiritib ani yozdirdim. U sizlarni yuklay olmaysiz, chunki yuklash uchun kerak bo'lsak o'xshatuvlarga, ammo lekin ani bor bir metodi. Nishik bu shunday qoldirgan. Agarda qiziq bo'lsa ekan, menga lichkaga yoza olasiz, men sizga so'ngroq so'ylab beraman. Onları olg'a toba tekstdan video ishlaw. Masalan, aytdik bizning nimadir motivatsionni tekst yozdik biz, ham biz ani videoga ko'chirishga tilimiz ekan. Masalan, ChatGPT bilan biz tekst yozdik, ham hozir biz ani u tekstdan video ishlarga tilimiz. Onun uchun mana men bilan Pictory AI degan yasama fahmni siz anda olasiz, tekstni qo'yasiz.
текстны қойғаш, ул түрлі яғышмасан pixels деген бұшуай түрлі фотография, видео сток бар. Шулардан сізнің текстіңізді болған мәғдәге туры келген рәсімлерді, видеоларны видео қойып бара, субтитр башлый, һәм шулай ук аны Murphy кебек тауышландыра ала. Алга таба аватар белән видео эшләү, синтезия дигән ясама фәһем бар. Монда сез әйтик шулай ук сезнең ниндер текстыгыз бар, шул текстны аласыз, монда теркәләсез, теркәлгәч текстны куясыз, аватар үзегезгә сайлыйсыз, мәсәлән, хатын кызмы, иратмы, анда нинди төстә кеше сезгә кирәк, прическаларында сез аны үзгәртә аласыз. Анда якынча бер 20-30 тип кеше бар. Сез аны текстны куйдыгыз һәм шул кешенең авызы шул текст белән бергә туры килә. Ягъни ул текст башта тавышландырыла бу сервистан, аннары инде бу аватарның авызы шул текст белән бергә эш итә. Алга таба видео плюс субтитрлар редакторлары, бу captions дигән редактор бар. Монда әйтик сез Instagramда reelslар төшерәсез икән, һәм еш кына күргәнсездер, күп кенә блогерлар captions, ягъни субтитрлар эшлиләр. Шул субтитрларны captions дигән приложение аша, ясама фәһем аша эшли аласыз. Ул сезнең видеода сөйләгән әйберләрегезне инглизчәме, урысчамы, татар телен кызганычка каршы аңламый, ул аңлап ала һәм шул текстны язып куя. Һәм шул мөмкинчелек бар CapCut'та, һәм тагын да CapCut'та төрле эффектлары бар эшләп. Мәсәлән, иң уң яктагы рәсемдә сез күрә аласыз, шундый гади кызны анимешнарак, мультяшнарак стильдә эшләп куйды. Хәтта шундый тренд та бар иде, югышмасам, Instagramда. Һәм CapCut'та шулай ук тавышны чистарту функционалы бар, ул шулай ук ясама фәһем белән эшләнгән. Һәм бүгенгә булды. Чынлап әйткәндә, ясама фәһем белән бәйле сервислар бар бик күп. Мәсәлән, шул ук Photoshop. Хәзер бик зур мөмкинчелек анда мөмкинчелек бар. Ул сез мәсәлән рәсемне аласыз, әйтик бер өлешен сызгалап чыгасыз, аннары язасыз, мәсәлән, шул өлештә елга кирәк. Һәм Photoshopның ясама фәһеме шул урында сезгә елга төшереп куя. Аннары менә Сәйдәш тә әйтеп китте, бер ясама фәһем, исемен оныттым. Ул рәсемдә булган әйберләрне мәсәлән алып куя. Әйе, күрсәтеп күрсәтәм, бик яхшы булыр иде. Айдарыз мен теге арайлардан ничек әйтәм, эстафетаны алып, сезгә бик тигез, бик җиңел рәвештә эшләп була торган кайсы бер ясама фәһемнәрен күрсәтеп алыйм. Айлар син планга бирсәң. Харас, айлар күрсәткән бик күп ясама фәһемнәр, алар бөтенесен кулланып карарга, бөтенесен кулланырга кирәк һәм була. Һәм чөнки без никадәр тизрәк ул технологияларны үзебезгә алабыз, шул кадәр без үзебезнең тормышыбызны тиз дәрәҗәдә яхшыта алырбыз дип үмитләнәбез. Шул, мәсәлән, эшләү дәрәҗәсенә килгәндә, без керәбез бары тик Яндекс.ру, я.ру сайтына. Монда безнең аста бар "Давай придумаем" дигән плашка. Шуңа басабыз да, Яндекс уже безгә аша менә шу нершләтә. Мин аңа яздым. Нәрсә димәм миңа? Мин аңа нәрсә дип яздым. Мин напиши 10 идей, как там сохранить татарский язык и культуру дигән. Һәм ул миңа 1 секунд эчендә язып бирде. Создание онлайн-курса по изучению татарского языка для детей и взрослых. Ярамысын скайта эшләде инде, да без кирәк түгел. Аннары разработка приложения для изучения татарского языка.
Стайн платформада мен знаниями татарской культуры һәм башка бу моны 5 секунд эчендә ясап бирде. Миңа яза ала мәсәлән. Предложи 10 идей воркшопов для форума татарской молодежи. Мин бана әле язам бик кыска промптлар. Бу Райнур терминологиясе буенча начар промптлар. Чөнки бу сезгә бик теге гомум информацияны бирә. Әгәр дә без аңа инде үзебезнең контекстны ярты битлек текст итеп язып, аннан соң әйтәбез икән, менә безнең менә шундый форумга, менә шундый максатлар куелган форумга воркшоплар тәкъдим итсәм икән, ул инде сиңа тагын да яхшырак идеяләр тәкъдим итәчәк. Гомумән алганда бу бик тиз һәм бик яхшы эшли. Һәм инде сез күрәсез, инде ул ниндидер аңлаешлы, адекват фикерләр дә тәкъдим итә. Аңа мәсәлән, код язарга була. Миңа код язарга дисәм, ул миңа кодны да мөгаен язып бирер. Аны Яндексна код язарга кушкан юк әле, ләкин ул миңа барбер код язып бирде. Һәм инде аңа мен истәй алам, добавь слово большой привет. Һәм ул миңа бу текстны үзгәртеп бирәчәк. Шул рәвештә сез инде менә хәзерге моментта кирәк, хәзерге моментта инде аның белән аралаша башлыйсыз. Ул миңа мәсәлән монда кодны үзгәртеп привет турында большой привет дигән сүз әйтеп бирде. Һәм инде теге диалог форматында сез аның белән аралаша аласыз. Мәсәлән, без код язганда эштә кулланабыз ChatGPT-ны, һәм анда ул безгә кайвакыт бирә ялгаш җаваплар. Ул бирә безгә код, ул код эшләми. Миңа әйтә, менә бу кодны бу төш эшләми. Ул миңа чынлап та мин ялгыштым, гафу итегез, менә болай дөрес дип ул миңа җавабын бирә. Минем бер дустым әйтә, мин ChatGPT белән атнага 15 сәгать сөйләшәм дип, эш буенча бер нәрсә өйрәнү буенча менә бик күп эшне, бик күп мәсьәләне чынлап менә ChatGPT, Яндекс.GPT сервислары күчерергә була. Чынлап та безгә нык ярдәм итә. Мәсәлән, шул Perplexity AI дигән поисковикта миңа мәсәлән яздым. Син миңа татар теле кебек теге мәсәлән minority татарча. Кеше халыкларның телен һәм мәдәниятен саклау буенча иң яхшы мәкаләләр тап дидем. Ул миңа мәсәлән 6 мәкалә табып бирде һәм аларны кыскача язып та бирде. Бу Perplexity AI бу теге Google урынына күпкә яхшырак, күпкә сыйфатлырак сервис. Ул инде теге сылтамалар биреп, аларның кыскача эчтәлекләрен сиңа биреп, шуларны язып бирә ала. Миңа мәсәлән, менә хәзер миңа татарча да яздым. Татар телен саклауга башлаган иң яхшы мәкаләләрне таптым. Бу татар телендә ниндидер адекватлык булып җитмәгән, ләкин барбер татар теленә ошаган текст язды. Һәм ул хәтта сылтамалар тапкан. Аның берсе татарча текст.народ.ру илтә, берсе Татарика сайтына илтә, берсе Википедиягә татар теле. Һәм берсе КФУ сайтындагы мәгариф файлына. Мәгарифкә багышланган файлга. Һәм бу хәтта татар телендә дә материал таба белә. Аның сыйфаты инде күпкә кимрәк булачак, ләкин барбер бу инде теге тематикасын туры китерде. Бу инде безгә бик файдалы ресурс. Шундый ук дәрәҗәдә бар эшли торган Copy.ai бар. Мен тиз генә кабыз алмадым, чөнки аңа регистрация кирәк. Анда инде сез теге сату текстларын эшли аласыз. Мәсәлән, син әйтәсең, менә нинди текст язарга кирәк, анда нинди моментларны басым ясарга кирәк, нинди тонда ясарга кирәк. Дигәндә ул сиңа инде язып бирә. Мәсәлән, менә шундый текст. Шулай Cleanup Pictures менә Райнур әйткән сервис, ул тоже анда теге эшләтеп җибәргә бик җиңел. Анда инде син керәсең, син анда үзеңнең картинканы куя аласың, син инде картинканы сайлый аласың. Һәм син аңа мәсәлән әйтәсең, менә бу фотоаппаратны алып ат. Фотоаппаратны билгеләдем. Һәм инде бик тиз генә арада ул фотоаппаратны ул алып атачак дип өметләнәбез. Менә фотоаппарат юк. Фотоаппарат инде теге уңайсыз орында торгач аның кырыйлары әз генә кителде. Менә без менә бу шкатулкамызга инде нәрсә китап менә шуны алып атсак, ул инде күпкә сыйфатлырак рәвештә дә алып аттылар. Шуңа күрә әгәр дә сезгә инде теге водяной знакларын нәшәрне алып атырга кирәк булса, яки менә бу урындыкның аягын алып атырга кирәк булса, сән рәхәтләнеп бу сервис белән эшли аласыз. Бу инде бик күп очракта ярдәм итәргә мөмкин. Бу алып бетермәде. Алып бетер дип әйтә алмыйм аңа. Ул аны алып та бетерәчәк мөгаен. Булды. Менә бу урында стәлнең аягы. Менә бу сервисларны һәм башка бик күп сервисларны менә шулай бик тиз рәвештә, бик җиңел рәвештә кулланып була. Шуңа күрә кулланыгыз.
һәм үзегезнең эшегезне бик күп ала җибәрегез, чөнки инде киләчәктә дизайнер һәм копирайтер профессиялары, мәсәлән, журналист профессияләре, минемчә бик зур үзгәреш кичерәчәк, чөнки инде моңарчы бер көн язган текстны хәзер язып була 5 минут эчендә. Шуңа күрә моны кулланырга кирәк, моның белән эшләргә кирәк һәм замандан артта калмаска кирәк. Шуңа күрә әгәр дә инде сез контент өлкәсендә эшлисез икән, контентка бәйле эшләр белән шөгыльләнәсез икән, сезгә һичшиксез бу скилларны алу, бу инструментларны кулланырга өйрәнү кирәк. Әгәр дә сезнең заманны артта калып, киләсе елга робот белән сезне алыштырмавын телисез икән. Шуңа күрә менә шул моментта мин инде төгәллим, әйдәгез сораулар булса җавап биреп алыйк. Шуның белән без ничек төгәлләрбезме? Әйе. Ленар яза, яруга кіріп сұрау яздым, жауап килде дейді. Шынлап та, әгәр дә сезнең менә брейншторм кирәк икән, сезгә идеялар табу кирәк икән, ниндидер мәсьәләгә. Хоть нинди, мин мәсәлән, анда бик техник булган мәсьәләләргә идеялар кирәк булганда да ChatGPT-га киләм. Ул миңа бик яхшы идеялар китерә, хәтта аның кодларын да язып бирә. Шуңа күрә, менә именно брейншторм дәрәҗәсендә, моментында сезгә моны куллану бик яхшы булырга мөмкин. Әгәр сән белән берәр сәгать диалог форматында сөйләшеп аласыз икән, ул инде сезгә дөньяга күзегезне ачып, бик күп яңа мәгълүмат биреп, бик күп нәрсәне күрсәтә ала. Моны көндәлек рәвештә дә көнгә 5 минут булса да сөйләшеп алырга дигән гадәткә тә башласагыз да була. Pixar бар телефонда күп белән әйбәтрәк алып ата белә, мөгаен, чөнки бу мин күрсәткән Cleanup Pictures ул инде теге бик яңа сервис түгел. Ул инде күптәннән булган сервис, шуңа күрә аның яхшылыклары да минемчә мөгаен бар. Һәм инде күпчелек сервислар, мәсәлән, шул ук там CapCut та, Pixar та һәм башкалар да, алар инде бу технологияларны бик актив рәвештә кертәләр. Сез әйтегез, Татар ясалма фәһемен булдыру өчен күбрәк мәгълүмат кирәк. Нинди мәгълүмат булырга тиеш? Татар телендә китапны ашатырга буламы? Өйрәтү өчен хәки ул дөрес төпсәлгән мәгълүмат булырга тиеш. Так, нинди мәгълүмат булырга тиеш дигәндә, нинди мәгълүмат булса да ярый. Иң мөһиме ул булсын. Иң мөһиме ул булсын һәм ул компьютерга аңлаешлы форматта булсын. Хәзерге вакытта, мәсәлән, без интернетка керәбез, татар китапларын эзлибез икән. Бар, мәсәлән, мин эзләгән идем нинди әсәрне, кайсыдыр классик әсәрне. Без 40 ел балалары дисәм дә инде, ул бар иде Казан атлары сайтында. Һәм ул Казан атлары сайтында бар иде бик күп ялгышлар белән. Анда у хәрефе урынына у хәрефе язылган, ансы әле ярар, ансы булат аңлаешлы хәл. Анда инде, мәсәлән, ж хәрефе урынына м куелып, шуның ише хаталар бик күп. Менә әгәр дә безнең мәгълүмат шундый була икән, чынлап без җүнле ясалма фәһем ясый алмыйбыз. Шуңа күрә ул булырга тиеш сыйфатлар рәвештә. Һәм шулай ук китапны ашатырга була, һәм китапны ашатырга була гына түгел, китапны ашатырга кирәк. Ләкин монда да бик мөһим момент, мәсәлән, безнең бик күп сканнар, алар скан форматында интернетка куела. Скан форматында интернетка куелса, аны ясалма фәһемнәр бик җиңел генә укый алмый. Аны укытырлык башта ясалма фәһем өйрәтергә кирәк, аны укытырга кирәк, һәм ул укыткан ясалма фәһем белән яңадан яңа мәгълүмат җыярга кирәк. Шуңа күрә мондый материалларны куллану өчен, мәсәлән, материалны арттыру, мәгълүматны арттыру өчен без менә шундый скан форматындагы текстны гади компьютер аңлаешлы текстка күчерү өчен дә ясалма фәһем эшли алабыз. Бу бик кирәкле, бик файдалы эш, чөнки без чынлап безнең бик күп мәгълүмат нәкъ менә скан форматында яши. Шуңа күрә мәгълүмат кирәк, мәгълүмат бик күп төрле кирәк, нинди мәгълүмат булса да ярый. Ул күп булырга тиеш, һәм инде ул булырга тиеш компьютер аңлый торган форматта. Җавап бирә алдыммы икән? Юк, сораулар калганса язасыз. Инде тагын 1-2 минут сораулар көтик тә. Булмаса инде бага тапшырып төгәлләрбез. Инде тагын бер фикер әйтеп узасым килә. Безнең инде хәзер барлыкка килде чат. Менә шу ясалма фәһем белән кызыксынучы кешеләр өчен. Минем сезгә бик зур үтенечем бар. Әгәр дә сез инде бүген инде бик күп кулланырсыз бу ясалма фәһемнәрне дип өметләнеп калам. Шушы ясалма фәһемне кулланганнан соң
сез аның инде теге бик яхшы мисалларын, нәрсәсе сезгә ошаган, нәрсәсе булып чыккан, ул мисалларны чатка ыргытсагыз, без бик шат булыр идек. Чөнки бер-беребезгә ясалма фәһемне ничек итеп булуын күрсәтсәк, бер-беребезгә чыннан бик зур ярдәм итәр идек. Чөнки ясалма фәһемнең хәзерге вакытта бер проблемасы бар. Кеше аны ничек кулланысын белми. Sen biz уйлыйбыз, ниндидер проблеманы безгә чишәргә кирәк дип. Без аны аңламыйбыз, белмибез, ясалма фәһем белән чишә алуыбызны. Безгә шуны аңлау иң беренче рәттә кирәк. Шуңа күрә бер-беребезгә менә шушы куллану мисалларын ыргытсак, алар белән бүлешсәк, чыннан бер-беребезгә зур ярдәм итә алыр идек дип уйлыйм. Практик өлеш белән тагын бер вебинар Райнур ничек оештырабызмы? Без алга таба курс бәлки эшләрбез. Татар телендә ул бар, Ачык университет сайтында. Шуңа күрә Ачык университет каналына язылыгыз һәм мәгълүматлар алтыннан күзәтеп барабыз. Шуңа күрә Ачык университетта без әле бу теманы күтәрербез. Чөнки чыннан бу хәзерге вакытта технологик революцияларның берсе. Мәсәлән, шул ук ChatGPT, Яндекс.GPT сыман сервислар, алар чыннан технологик революция дәрәҗәсенә җитә алалар, әгәр дә аларны алышында тагын эшләсәләр. Шуңа күрә безгә аларны кулланырга өйрәнергә кирәк. Бу теманы без инде игътибардан читтә калдырмабыз дип өметләнәбез. Кеше психолог белән сөйләшү кебек нейросеть эшли аламы? Ала гына түгел, андый сайтлар инде бар. Шуңа күрә сез әгәр дә интернетка кирип эзләп карасагыз, андый сервислар хәтта бар. Аларның сыйфатына турында мин теге артык әллә ни әйтә алмыйм, чөнки мин кулланып караган юк. Ләкин инде ул нейросетлар нинди генә тематика юк. Иң яхшысыннан иң начарына дигәндәй, эзли торсагыз, нинди use case инде нинди эш кирәк, аңа һәрберсенә минемчә инде табып булыр ул нейросетләр. Монда хәтта психолог дидегез, сез шул ChatGPT-дән сез промпт язаласыз, действую как психолог. Менә мин анда чатка безнең Телеграмда җибәрдем, инглиз телендә яхшы промпт бар, анда психология белән бәйле шулай ук промпт бар. Шул промптны мәсәлән сез копировать итәсез ChatGPT-га җибәрәсез, һәм ул сезнең белән чатта психолог берәк сезнең белән сөйләшәчәк. Шулай ук мәсәлән, әйтик, сез ниндидер собеседованиега, мәсәлән, анда сеньор разработчикка барасыз икән, сез әйтәсез, действую как собеседник, да, как интервьюер, который будет меня принимать на работу. Вот, задавать такие вопросы, не подсказывая, да, шулайрак разбираться, һәм ул мәсәлән да сұрашап, программирование турында сораулар, һәм сез аңа җавап бирәчәксез. Ул аннары бөтен бу әйберләрне анализировать итеп, аннары сезгә азагында, нәтиҗәсендә сез эшкә урнаша алдыгызмы, урнаша алмадыгызмы җавап бирәчәк. Вот, Телеграмда кирип карагыз, анда шул промптлар бар. Нәкъ шулай, Райнур, рәхмәт шу фикерләр өчен. Безгә инде монда язалар татар телендә бик күп әдәбият әле арабец белән язылган дигән. Әзрәк айтыс белән язылган да бар. Башта Dostlar, benim internet için üzüldü. Elde yarayın da. Булды. Bitti. Так, Райнур. Булды. Графикасына килгәндә, бу чыннан бик мөһим эш. Минемчә, менә бу эшне фәнни өлкәгә дә барсаң була. Мәсәлән, әгәр дә монда мәсәлән IT өлкәләрдә укучы студентлар бар икән, сез аны чыннан яхшы диплом итеп ала аласыз. Чөнки бу әле яхшы чишелеш табылмаган өлкә. Һәм бу өлкәгә инде чын фәнни рәвештә тотыну минемчә бик яхшы булыр иде. Шуңа күрә бу эш бик кирәкле, бик файдалы эш. Транслатор ясарга кирәк, ләкин ул хәзерге вакытта тиз генә алдың да ясадың дигән эш түгел, аңа чыннан тотынырга кирәк инде белгечләр ярдәмендә. Ләкин бу чыннан безгә бик кирәк, чөнки аның кадәр гарәп китапларын, гарәп язмаларын без кеше белән генә ни арада ничә еллар, ничә дистәләгән, йөзләгән еллар эчендә тәрҗемә итеп бетербезме икән белмим. Шуңа күрә аларны тәрҗемә итәргә нейросетләр эшләсәң, бу чыннан бик яхшы булыр иде. Telegram канал дигәндә инде бу безнең Telegram чат турында сүз барадыр. Без анда менә бу презентацияларны аткалыйбыз алай булса. Аннан башка инде минем үземнең дә җыган нейросетләр
списогы бар бугай. Алар белән дә бүлешербез. Һәм инде сезнең дә әгәр дә күрсәгез, кызыксынсагыз, сез дә җибәрә аласыз. Без бик шат булырбыз сездән яңалыклар, кызыклы фикерләр ишетергә. Сөйләшкә бик зур рәхмәт. Һәм безнең тыңлаучыларга да бик зур рәхмәт. Алга таба шундый вебинарлар әле үткәрербез һәм ниятләп торабыз гомумән ясалма фәһем буенча, төрле сервислар буенча шундый практик курс үткәрергә. Шуңа күрә яңалыклар артыннан күзәтеп барыгыз. Шулай ук Сөйләш әйткәнчә чатта да үз фикерләрегезне, төрле идеяларыгызны язып торыгыз. Һәм без шуның белән бүгенгә саубуллашабыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Көтеп калабыз яңа очрашуларда алабыз. Всё. Так, яздырылдымы? Яздырдым.